Бүгін Құяш байымынан мұсылман дүнияғы изге Рамадан айына аяқ баса. Хауымығыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсімә Эштанова. Программалардың қонағы Башқұртстан мұсылмандары диния назараты мүфтейі Айнұр Берғали. Айнұр хәзрәт, хауымығыз. Хайырлы күн. Шулай итеп, елда қабатлайбыз, әмма қабатлаудан доғай искірмәтивер Рамадан айының төп әһәмияты немелі? Рамадан айының төп әһәмияты ул Рамадандан сығыуда кеше кергәннән яхшырак булырга тиеш. Төп максаты ләгалләкум таттакун дигән Алла Тәгалә Коръәндә һездән тәкъвәлерәк булуыгыз өметләнә. Рухи яктан үсеш димәк? Әлбиттә. Үзгәрәме кеше сынлап та? Мин үҙемдән алып әйткәндә үзгәрә. Ниме кисерә бына тулыһынса урада тотып, ай буена ашаудан һәм башка гамәлләрдән тыелган кеше? Уны һүҙ генә әйтеп бирүе мөмкин түгел, әмма алып әйткәндә ошо гына гадәти мөхиттә яшәп, икенче ярга күсмәй, чөнки күп осрактарда, күп кисерештәрдә әгәр дә кеше онытам яки яңы бер гадәттәрдә барлыкка килтерәм тиһә, ул күсергә тиеш, яки үзенең бер бәлаһен онытам тиһә, тыгын калаһын калдырып китергә тиеш. Әмма Алла Тәгалә безгә үзенең хикмәте менән биргән шундый шарттар тудырган. Ул без үзебезнең гадәттәребезне, фикерләребезне, эшләребезне, уйларыбызны алмаштырабыз. Әмма шул ук урында яшәү урыныбызны алмаштырмайынса, ул моны адактан баш тарту, ул икенче гадәттәрдән баш тарту безгә ниндидер бер тәнебезгә истәлек булып торып, безне дисциплиналай. Бары тик адыктан гына баш тарту түгел урада аенда, шулай. Әлбиттә, адыктан баш тарту ул ураданың бер генә өлеше. Шул ук осракта Алла Тәгалә әйтә бит, кай кешеләр был Рамадан айынан бер нимәлә алмайдар ди. Аслыктан һәм дә һау-һаудан башка уларга бер инде дә насыйп булмаясак ди. Шуның өчен был хадистан алганда без аңлайбыз. Аштан, һаудан баш тарту ул бер нимәлә тормай. Әгәр дә кеше үзенең фикерләрен, эшләрен, гадәттәрен үзгәртмәһә. Бына урада тотуга килгәндә, кемдер бүген урада тота ала, кемдәргә мотлак урада тоту кирәк? Ураданы бәлиғ булган, сәламәт булган иманлы кешеләр тота ала. Уларга тота ала гына түгел, улар тотарга тиеш. Мотлак. Ниндидер сикләүләр бармы? Сәламәтлек ягынандыр бәлки. Һәрбер әйбердә сикләүләр бар һәм дә кемгәлер ташлама бар. Авыры икән кеше яки сирле икән, ул икенче дәвалангандан һуң икенче көндә тотарга тиеш. Чөнки Алла Тәгалә кешеләргә кыенлык теләмәй, Коръәндә әйтелә. Алла Тәгалә һезгә кыенлык теләмәй. Шуның өчен әгәр дә кеше юлда икән, авыры икән, яки катын авырлы икән, улар икенче вакыт мөмкинчелекләре килеп сыгылман, ураданы тотып куя. Әгәр дә кеше сәламәтләнмәй икән, тимәк ул ураданы тотмай, чөнки уның һаулыгы насарая. Ул ашатырга тиеш 60 мескенде, 60 мохтажды, яки 60 порция дигәндән был гыйбарәт. Уның айрым хакы бар, шулай бит. Айрым хакы бар дип кеше нисек ашата ала инде? Мөмкинлегенә карап. Урада тотусына ашатырга тиеш. Сәламәтлек темаһын юкка гына күтәрмәйбез, чөнки ул бына үткән елдан алып безнең җәмгыять өчен иң мөһим һораулардан бере һәм беләвезсә дин кешенең сәламәтлеген иң тәү сыйратта алга куя, шулай бит. Һәм бына бүген үзебезнең һәм якыннарыбызның сәламәтлеген һаклау өчен без шул билдәле сирдән вакцинация эшләргә тиеш, прививка. Бына диннең карашын бергә килә. Диндән карашы дип, моны мин күп кенә осрактарда әйтердем, һәм моны безнең халыкка, безнең мусулмандарга диндән карашы ул нисектер икенче кешеләрнең карашынан айрым артылмай, әмма үзенең мөешеннән дип әйтергә була. Был осракка килгәндә, вакцина ул бит динһез кешеләрнең генә эше түгел. Вакцина барлыкка килтерү ул иманлы кешеләрнең дә эше. Иманлы кешеләр дә был вакцина өстендә эшләйдәр.
ул булһын мусулмандар, ул булһын христиандар, иманлы кешеләр эшләй был вакцинаны, өмет итеп, Алла Тәгаләгә ышанып. Һәм дә инде вакцинага килгәндә безнең күп кенә галимдар шураһы был вакцинаны эшләр кәрәк, кемнең мөмкинселеге килеп сыккан, ул был форсат менән кулланырга тиеш дигән карар сыгардылар. Шуның өчен минең үземнең дә быга тиклем уем фикерем бар иде. Вакцинаны үткәреп күрергә, әмма барып тикшерүләр үткәргәндән соң мин күрдем, мин авырып үткәнем икән, минең шул нимәтәр хаклану бар, димәк. Хаклана алаһыгыз. Хаклану бар, әмма карармын киләсәктә әгәр дә кәме икән буның антимаддәләр. Мин вакцинация үтәсәкмен. Дин әһелләреннән әле бына һеҙҙең һымаҡ прививка эшләтеүселәр бармы? Бар, күп кенә минең нисек әйткәндә таныштарым һәм дә минең вазифала эшләгән икенче мөфтиләр дә был вакцинация үттеләр. Димәк, һаулык, сәламәтлек иң мөһим булырга тейеш. Әлбиттә, әгәр дә безнең мөмкинселек бар икән, үзебезнең һаулыкты һаклап калырга, тимәк без уны кулланырга тиешбез. Күп кеше моны мин тагы ла бер әйбергә игътибар итернем. Күп осракта ниңәлер моны мәсҗид эргәһендәге кешеләр, безнең мусулмандар бу коронавирус килеп сыкканда ышанмай бик скептик күзлектән карайлар иде. Әйтәләр иде, бу дөньяның бер ниндидер бер хәйләһе кешелеккә каршы дип. Әмма без күрдек, һәрбер кешенең якындарын, гаилә әгъзаларын алып китте бу сир бу дөньянан. Һәм дә без күрәбез, безнең дәүләт һәм дә халык ул айрым әйберләр түгел. Без бергәләп яшәйбез бер илдә, бер җир шарында. Шуның өчен мин уйлайм, был вирустан һуң, был пандемия вакытында кешеләрнең араһында мөнәсәбәт ныгыны һәм бер-беребезгә ышаныс күбрәк туды. Чөнки без бөтәбез дә бергәләп был бәла менән көрәшәбез. Һәм дә был вакциналар инде тагы ла ниндидер бер хәйлә түгел, безне хаклап алып калу бер асбабы. Шуның өчен мусулман буларак яки граждан буларак мин дә әйтәм һәм күп кешеләр минең менән бер фикердәре дип уйлайм, безнең коллектив иммунитетты барлыкка килтерү өчен вакцинацияны үтү ул минең уемса бердән бер дөрес юлдыр дип. Кай кешеләр авырый һәм улардан килеп сыга мөмкинселеге, кай кешеләр бул дөньядан бөтенләй китеп тә бара. Авырган кешеләр дә бит ул ярты еллык кына уларның был яклану мөмкинселеге бар. Ярты елдан һуң тагы ла авырулары ихтимал. Нимәгә кәрәк ул? Вакцина мин белүемсә нисәр ел һәм дә сиратта 12 елдык күс менән вакцина тора ди. Шуның өчен безгә был бәләне тизрәк кисереп сыгыр кәрәк. Һәм тарихтан белүебезсә, быга тиклемдә дөньяла эпидемиялар була торган һәм ул сирдәрдә кешелек бары тик вакцина һәм прививкалар менән еңә алган. Әлбиттә, һәм дә мин мусулмандарга бер кәңәш әйтердем. Бер дә Умар, Хәзрәт Умар, был пәйгамбәребезнең дусы, бер калага кергән, анда эпидемия бара икән. Күп кенә мусулмандар керергә уйлаган. Һәм дә Умар радиаллаһу ан әйтә, кирмәйбез бында, чөнки кешеләр авырый, сирләй ди. Һәм кайылары әйтә, атуфируна мин кадарилла, һез Алла Тәгаләнең тәкъдиреннән касагызмы ди. Чөнки без авырырга тиешбез икән, онда кирһәк тә без яки тире калуыбыз ихтимал, яки Алла Тәгалә безгә насыйп итә, барыбер авырыйбыз, хатта кайтак та өйебезгә ди. Без шул тәкъдирдән касарга теләйбез, без иманлы кешеләр ди. Хәзрәти Умар нимә дип җавап кайтара? Нахну нафирру мин кадарилла иля кадарилла. Без Алла Тәгаләнең тәкъдиреннән Алла Тәгаләнең тәкъдиренә касабыз ди. Тимәк, без тәкъдирдәр дә төрле булуы ихтимал. Шуның өчен без хакларга тиешбез. Тәкъдир ул бер нимә, әмма без әгәр дә янгын өйгә кирип китеп тере калырга тиеш булһам, калам дип беркем дә югырмый бит. Шуның һымакта без үзебезне кәрәкмәгән имтихандарга дусар итәргә тиеш түгелбез. Бына үткән ел был вакытта ураза ае башланган сакта мәсҗидләрнең ишекләре ябылгайны. Пандемияга бәйле. Быел мәсҗидләрнең эшмәкәрлегенә изге айда нисек булыр, ниндидер үзгәрешләр булырмы? Быел
Былтыр нык күп үзгәрештәрне, сөнки бөтенләй ябык ине мәчетләрнең ишекләре. Һәм дә без белмәй инек был сир менән ничек көрәшер кәрәк икәнен. Быел безнең медицина, Аллага шөкер, яхшы кимәлдә, һәм дә безнең күбеһе авырып та үтте, һәм дә без был ничек пандемияга каршы торуды без яхшы беләбез. Һәм дә инде медицина кәңәшләре менән үтәп, без мәчетләрдә үзебезнең гыйбадәтләребезне үткәрергә тип карар кабул иттек. Әмма барыһын да кагыйдәләргә, санитар нормаларга таянып, санитар нормаларга тап килтереп кенә. Битлек киеп инергән мәчетләргә. Әйе, битлек киеп һәм дә безнең таравих намазлары аралы буласак. Бер-беренә якын тормаячаклар, гадәти көндәге мака аралаштырып. Димәк, исәпле генә кешеләрне индерә алаһыгыз мәчетләргә? Безнең мәчетләребездә һәрбер теләгән кешене керетерлек, кабул итерлек мөмкинчелекләр бар бүген көндә. Шулай итеп, бүгендән Кояш баю менән изге айга аяк басабыз. Тамашачыларга нинди теләкләр әйткерәһегез? Тамашачыларга теләктәрем тик изге генә. Кем ният кылды икән, тотын. Чөнки был еңел һәм дә һез рухи ләззәт аласаксыз. Ысын, ул бүгенге көндә безнең халыкка, безнең бүгенге кешеләргә нык җитмәгән бер рухи азык. Рамадан айы ул Алла Тәгаләнең айы. Бында күп кешеләр яннәткә дусар буласак. Алла Тәгалә уларны яннәткә аласак, урада тоткандар өчен. Шуның өчен тагы да кешегә нимә кирәк инде? Алла Тәгаләнең яннәте һәм дә рәхмәте. Абыл Алла Тәгаләнең рәхмәтенә ирешү өчен иң еңел, иң дөрес юлларның бере. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстан мөселмандары диния назараты мөфтие Айнур Биргалин булды. Урада тәртибе тураһында һөйләштек. Изге нияттә Рамадан аена аяк басырга булһын. Сәламәт булыгыз.